Sağ bulunuz, ишетеләр, ягылар. Киләсе тукталыш, Галиәскәр Камал театры. Осторожно, двери закрываются. Ә менә өлкәнрәк яшьтәге тамашачылар трамвайчы кыз хакында сүз йөрткәндә һичшиксез кайчандыр бик тә популяр башка бер җырны һәм аны башкаручыны искә төшергәннәр булса кирәк. Әйе, дуслар, Асаф Валиевның трамвайчы кызы хакында уй фикерләре. Әйдәгез бергәләп яңа гасыр телевидениесе архивындагы видео язмага, күптәнге трамвайларга һәм таныш җырчыга күз атыйк. Трамвайчы, япь-яшь кыз бала, сак булыгыз, вагон кузгала. Танышам әле дип, ашыгам яныңа, көтеп тораз гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Танышам әле дип, ашыгам яныңа, көтеп тораз гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Sağ bulunuz, ишетеләр, ягылар. Киләсе тукталыш, Габдулла Тукаев. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка улица Габдуллы Тукаев. С утренним солнцем путь бегут трамваи, тишь городскую будет стук колес. Девушка-водитель нас предупреждает, будьте осторожны и не будет слез. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрей знакомиться спешу я в твой вагон. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрей знакомиться спешу я в твой вагон. Колхоз базары тукталышы. Остановка колхозный рынок. Талышлар, Казан урамнары, бұрынғыда, олар яңада. Бір трамвайшы, япь-яшь кыз бала, һәр вакытта җиңел юлала. Танышам әле дип, ашыгам яныңа, көтеп тораз гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда,